Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бухари хадисләре җыентыгында Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламның сүзләре китерелә. Ул сүзләрне әйтә бер сахабәгә. Әмма ләкин ул насихат сүзләре ул сахабәгә генә кагылмый, кагыла безгә дә шулай ук. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллам әйткән: "Таң атканчы яши алсаң, кичне көтмә. Кичкә кадәр яши алсаң, таңны көтмә." Ошбу хадис безне өйрәтә хәзерге вакытның кадерен, аның ганимәтен белергә өйрәтә. Без күбрәк киләчәк белән, яисә үткән вакыйгалар белән мавыгып, хәзерге вакытны онытабыз. Хәзерге вакытны кайтарып булмаячак. Шуңа күрә хәзерге вакытны дөрес итеп үткәрергә кирәк. Изге гамәлләрдә аны үткәрергә кирәк. Коръәни Кәримдә китерелә шундый бер аят, анда әйтерләр икән кыямәт көнендә адәм балалары: "Киридән мине кайтарсаңчы, мин изге гамәлләр эшләрмен", дип, кыямәт көндә Аллаһы Тәгаләдән сорарлар икән дип китерелә. Шуңа күрә кемнән гафу сорамадык, гафу сорарга өлгерергә кирәк. Кемне мактамадык, кемгә рәхмәт әйтергә өлгермәдек, шушы вакытта, хәзер үк аңа рәхмәт әйтергә кирәк. Рәхмәтләребезне белгертергә кирәк. Һәм иншааллах без сезнең белән кыямәт көнендә хәсрәткә калучылардан, үкенүчеләрдән иншааллах булмаспыз. Һәрберебезгә шушы вакытның ганимәтен белеп яшәргә Аллаһ Раббул Изза насыйп әйләсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.